Бисмилла, альхамдулилля, вассалату вассаламу аля набийна Мухаммад ва аля алихи ва сахби әҗмәгыйн. Әмма бәгъд. Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз барча биргән нигъмәтләре өчен һәм шөкер хәмд сәнәләр аңа гына тиешле, чөнки ул гына безне ризыкландырып тора. Һәр вакытта да суларга һавасын бирә, һәр көнне кояшын чыгара. Бары тик аның нигъмәте эчендә генә йөзәбез, шуңа да инде һәрвакыттан аны мактарга, аңа шөкер белдертергә һәм аңа гыйбадәт кылырга кирәк. Һәм шулай ук әле түребездән чыккан салават шәрифләр сөекле пәйгамбәр саллаллаһу тиешле, һәрвакытта да аңа салаватлар әйтергә кирәк, чөнки менә шушы динне, шушы хәдисләрне, шушы Коръән аятларын ул безгә җиткерде, ул гына өйрәтеп калдырды, ничек ураза торырга кирәк, ничек намаз укырга кирәк, ничек зәкят бирергә кирәк һәм менә шуның хәдисләре белән, ул өйрәткән аятлар белән без дә инде вәгазьләнәбез, тормышыбызны яхшы якка үзгәртергә тырышабыз. Һәм менә Рамазан ае дәресләрен дәвам итәбез. Менә Рамазан аеның тагын бер үзенчәлеге, ул да булса, менә без җаныбызны, күңелебезне чистарта торган ай. Менә без тәнебезне һәр вакытта да инде менә атна саен диек, һәр җомга көнендә дә менә чистартып, жуып торабыз. Шулай бит безнең татар халкында да инде менә атна кич диләр инде, теге җомга алдына мунча керү бар, кайбер кеше шимбә көн керә инде. Ягъни атна саен без жуынып, чистарынып торабыз. Ягъни тәнебезне һәр вакытта да чисталыкта, пөхтәлектә саклыйбыз. Киемнәребезне һәрвакыт алмаштырып торабыз. Пычрана икән, яңа кием, чиста кием киябез. Һәм инде менә әзрәк кенә бездән тәмсез исләр килә башласа да, без кереп юынабыз, киемнәребезне алыштырабыз, төрле хушбуйлар сөртәбез. Шулай бит тәнебезне без бик каты кайгыртабыз. Чисталыкта, пөхтәлектә сакларга омтылабыз. Кеше арасында инде ямьсез күренәсебез килми. Һәм бу динебезнең дә бер күркәм бер сыйфаты, динебез дә моңа өнди. Чөнки динебез дә һәр җомга көнне җомга гөселе алырга чакыра, чиста киемнән йөрү безнең сөннәт булып тора, хушбуй, тәрле парфюм диек инде, тәмле исле мисклар кулланырга өнди. Гомумән, мөселман кешесе һичшиксез ул чиста, пөхтә булырга тиеш. Чөнки безнең менә 40 көннән артык, әгәр дә ул тырнакларын кисми икән инде, артык тырпаеп торган чәчләрен кыскартмый икән инде, хәтта гөнаһ та языла башларга мөмкин 40 көннән арттырса. Шуңа күрә менә бу үзебезне чисталыкта, пөхтәлектә карап торырга тиешбез, 40 көннән арттырырга ярамый. Менә бу кырасы җирләрне, кыскартачы чәчләрне инде, ямьсез күренешләрне без һәрвакытта да тәртиптә саклап торырга тиешбез. Һәм әле динебез шулай ук кайгырта, тәнебезне генә түгел, адәм балаларына, менә иман әһелләренә, Аллаһы Тәгаләгә ышанып, аңа гыйбадәт кылучыларга, үзен мусульман санаган кешеләргә нәрсә, күңелләрен, калебен, җанын да нишләтергә, чистартып торырга, паклап торырга, аны да юындырырга. Әйе, менә җаныбызны да, күңелебезне дә, калеб диләр инде безнең дини яктан инде, калебебезне, менә шушы күңелебезне, җаныбызны да чистарту каралган икән. Чөнки менә җан да, күңел дә, калеб тә пычрана икән. Ничек менә бер хәдистә килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте бит, адәм баласы гөнаһ кылган саен, аның калебенә ди бер кечкенә кара нокта куела ди. Аны менә мисал итеп китереп була, менә җәй көннәрендә чебен бит инде очып йөри, шулай бит. Һәм ул үзенең кара ноктасын калдыра. Һәм чебен кая күп йөри, менә тәрәзә кырыйларында шулай бит, бик күп кара нокталар була. Һәм менә шулай адәм баласының да күңеле менә шундый кара нокталар белән пычрана икән. Ни вакытта гөнаһ, бозыклык, фәхишлек, начарлык кылган саен, менә шулай күңеле дә шулай карая икән. Гел менә шулай гөнаһ кылып тора икән. Аның менә ничек теге тәрәзә төпләре, тәрәзәләр ничек карая, пычрана бит әле, кая чебеннәр күп йөри, шулай бит кара-кара бик ямьсез инде ул. Аны чистартып та бетереп булмый әле. Менә шулай итеп безнең йөрәгебез дә, калебебез дә, күңелебез дә пычрана икән. Әйе, бу безгә әле күренми. Әмма ул пычраклык безнең кайчан күренәчәк? Кыямәт көнендә. Һәм менә шулай ук шушы пычраклыктан да безгә нишләргә кирәк икән? Арынырга. Менә пычрак киемне, шушы менә тәрәзә төпләрен шкый-шкый юабыз бит, пычрак киемнәрне юабыз. Шулай бит тәнебезне мунчалалар белән сабынлап ышкып юабыз. Шулай әле безгә күңелебезне дә нишләтергә кирәк икән? Чистартып торырга. Истигъфар кылып, тәүбәләргә килеп, менә берәр гөнаһ кылдык икән, аңладык икән, бер аят ишеттек, хәдис ишеттек, бу гөнаһ гамәл, моны эшләргә ярамый, бу безнең бәхетсезлеккә юлыктыра, малыбыздан бәрәкәтне ала, җәһәннәмгә илтә. Без инде нишләргә тиешбез? Туктарга. Бу гөнаһ кылуны туктатырга, тәүбәгә килергә. Һәм менә Рамазан ае да шундый чистарына торган гөнаһлардан тыелып тәүбәгә килә торган ай икән. Тәүбә дигән сүз ул гөнаһ кылудан туктау. Әле тәүбәнең әле менә шартлары да бар, ничек тәүбә кылырга кирәк. Без аның турында әле менә сөйләшербез. Менә аңа керешкәнче берничә аят, берничә хәдис алып китәсе килә. Менә бу тәүбә турында, истигъфар турында. Тәүбә инде ул гөнаһ кылудан туктау булса, истигъфар Аллаһ Тәгаләдән гафу сорау шушы гөнаһларың өчен. Безнең бит инде гөнаһлар менә зур һәм кече гөнаһка бүленә. Зур гөнаһлар Аллаһ Тәгалә менә кая аятта, кая пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде хәдисләрендә җәһәннәм белән куркытты икән. Менә бу төр кеше бу гөнаһны эшләсә җәһәннәм әһеленнән була, бу имансызлардан була, бу кешегә ләгънәт була. Менә шундый куркыту белән килә икән, бу зур гөнаһлар төренә керә. Безнең ул турыда аерым әле дәрес тә бар, шушы YouTube каналда, Telegram каналда да карый аласыз, зур гөнаһлар дип атала. Анда без инде алып киттек 40-ка якын зур гөнаһ. Кемгә кызык, шуннан мөселман кешесе гомумән гомерендә бер тапкыр булса да укып яки тыңлап чыгарга тиеш шушы зур гөнаһлар турында. Нинди гөнаһлар зур гөнаһка керә? Чөнки зур гөнаһларның халәте ул куркынычрак кече гөнаһка караганда. Чөнки зур гөнаһка безнең тәүбә кирәк. Менә без алып китәбез шушы тәүбә шартларын. Шушы шартлар үтәгәндә генә безнең тәүбә кабул булып, шушы гөнаһтан без чистарыначакбыз. Әгәр дә тәүбәгә килмибез икән, шушы гөнаһ кылган килеш үләбез икән, монда инде каты газап каралган. Ә кечкенә гөнаһлар инде Аллаһы Тәгалә аны менә шушы намаз укулар белән, сәдака бирүләр белән, башка гыйбадәтләр белән, шул ураза тотулар белән инде гафу итеп бара. Шуңа күрә менә бу Рамазан аенда да тулысынча юынып, чистарынып, пакланып чыгасыбыз килә икән гөнаһлардан, шушы кара нокталарны жуып, шкур итеп бетерәсебез килә икән күңелебездән. Безгә гөнаһны кылудан туктарга кирәк, тәүбәгә килергә кирәк. Нинди рәвештә без аны алырбыз? Иң башта әле менә аятларны укып китербез. Кая Аллаһ Тәгалә тәүбә килергә, гөнаһларны калдырырга чакыра. Менә иң беренче Тәхрим сүрәсенең 8 аятын алырбыз. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману" ди. Эй сез иман китерүчеләр ди. Мөрәҗәгать итә кемнәргә? Чынлап торып Аллаһның барлыгына, берлегенә ышанган бәндәләргә, үлгәннән соң терелүгә, тәкъдирнең яхшысына, яманына да Аллаһы Тәгаләгә инанган бәндәләргә мөрәҗәгать итә. Тубу илаллаһи тәүбәтән насуха ди. Аллаһы Тәгаләгә ди, ихластан тәүбәгә килегез ди. Ихлас. Чөнки тәүбәнең шарты ихласлылык булып тора. Без аның турында әле хәс сөйләшәчәкбез. Ихлассыз да тәүбә кылып буламы ни дип сорау куярга мөмкинбез. Була икән. Без аны һәм мисалда алып китербез. Аса раббукум ай юкаффир анкум сайyiатикум ди. Бәлки Аллаһ Тәгалә ди сезнең гөнаһларыгызны ярлыклар ди, гафу итәр ди. Ва юдхилкум җәннәтин таҗри мин тахтиха ал-анһар ди. Һәм ди, шушы гөнаһларыгызны ди, сөртеп ди, чистартып ди, җәннәткә кертер ди. Асларыннан елгалар аккан җәннәтләргә кертер ди. Ә безнең бит яшисебез килә, шулай бит матур гына урын алып, астында елгалар агып торса, үзе бер рәхәт бит инде. Анда агачлар үсә, матур гына са, елга ага, күл буйлары, шулай бит инде без яратабыз. Әле вакытлыча дөньяда да шундый матур җирләрне, шундый җирләрдә өй төзисебез килә, күлләр белән булган, елгалар булган. Әле бу вакытлыча дөнья. Аллаһ Тәгалә мәңгелек йортыбызга шуны вәгъдә итә, әгәр дә без шушы гөнаһларны ихлас рәвештә тәүбә кылып калдырсак, гөнаһларыбызны гафу итеп, шушындый елгалар аккан җәннәтләргә кертермен ди. Һәм икенче аятта Нур сүрәсенең 31 аятында әйтә Аллаһ субханаһу ва тааля: "Ва тубу илаллаһи җәмиан әйюһал муъминун ләалләкум туфлихун" ди. Барыгыз да ди, Аллаһка тәүбәгә килегез ди. Ягъни гөнаһларыгызны калдырыгыз ди, гөнаһ кылудан туктагыз ди, үкенегез ди. Эй, сез мөэминнәр, ди, бәлки сез уңышка ирешерсез. Безнең уңышка ирешүнең дә максатыбызга барып җитүебезнең дә бер сәбәбе нәрсә икән? Шушы гөнаһлардан арыну. Менә кайбер кеше әйтә, менә максат куя, эшли, эшли барып җитә алмый шул максатына. Авырый башлый, дәвалана алмый. Берәр теләге бар, ул теләгенә ирешә алмый. Моңа сәбәп булырга мөмкин, шушы гөнаһ киртә булып тора. Каядыр ниндидер гөнаһ кылуны, ниндидер зур гөнаһ кылуны дәвам итәбез, шуны киртә булып тора. Һәм тәүбәгә килеп шушы гөнаһны кылудан туктыйбыз икән, Аллаһ Тәгалә безгә шифа да бирә, теге максатка ирешергә ярдәм дә итеп җибәрә. Чөнки нинди генә бәла-казага ирешмик, нинди генә проблемага юлыкмыйк, барысының да сәбәбе нәрсә? Үзебез эшләп алган бозыклыклар, гөнаһлар. Бу сүзләргә дәлил Аллаһ Тәгаләнең Шура сүрәсендә килгән 30 аяттә килгән аят. Аллаһ Субхану ва Тәгалә әйтә: "Ва ма асабакум мин мусибатин фәбимә кәсәбәт әйдикум ди. Ва я'фу ан кәфир ди. Сезгә ирешкән бәла-казалар ди, барысы да ди үз кулларыгыз белән эшләп алган гөнаһлар сәбәпле ди. Әмма шуңа карамастан Аллаһ Тәгалә күбесен гафу итә әле ди. Ягъни бөтен гөнаһка да Аллаһ Тәгалә безне җаза бирми икән. Һәм менә пәйгамбәр хәтлек пәйгамбәр дә дөньяда иң хәерле кеше булып та җәннәт вәгъдә ителеп тә, ул көненә инде нәрсә 100 кайбер риваятьтә 70 тапкыр истигъфар кыла торган булган, Аллаһтан гафу сорый торган булган. Хәтта ул максум булган, гөнаһ кыла алмаган. Әйе, дөньяви мәсьәләдә ялгышкан, әмма шәргый мәсьәләдә ул гөнаһ кылмаган. Шуңа карамастан көненә 100 тапкыр истигъфар кылган, гафу сораган Аллаһ Тәгаләдән. Бу сүзләргә дәлил Муслим җыентында килә торган сахих хәдис нәрсә ди? Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйткән: "Я әйюһән-нас, эй кешеләр ди, тубу илаллаһи ди, Аллаһка тәүбәгә килегез ди, гөнаһ кылудан туктагыз ди. Фә инни атубу фи яуми иләйһи ми'ат марра. Мин көненә 100 тапкыр тәүбә кылам ди. Гафу сорыйм ди. Икенче риваятьтә килә нәрсә ди? Шулай Муслим җыентыгында килә инде. Инни ләстәгъфируллаһ фи яуми ми'ати марра. Мин ди көненә ди 100 тапкыр истигъфар кылам ди. Астагфируллаһ, астагфируллаһ, астагфируллаһ. Пәйгамбәр хәтлек пәйгамбәр уйлап карагыз. Ә без кылабызмы шуның хәтлек истигъфар көненә? Аллаһ Тәгаләдән сорыйбызмы? Астагфируллаһ, эй Раббым, гафу ит инде, эй Раббым, кичер инде дип. Аллаһ Тәгаләдән ялварабызмы? Һәм менә бу тәүбәгә килүне Аллаһ Тәгалә бик ярата. Аллаһ Тәгалә бик шатлана, әгәр дә адәм баласы тәүбәгә килеп гөнаһларыннан арына калдыра икән. Менә э, Муслим җыентында килә бит. Хәдис Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Аллаһ Тәгалә ди, кеше ди тәүбәгә килә икән, бик каты шатлана ди. Менә ди мисал китерә, менә чүлдә ди бер кеше дөя белән бара икән, һәм дөясенә бөтен провизия, бөтен азык-төлек суы төялгән ди. Мисал китерә. Бөтен провизия, бөтен яши торган кирәк-ярагы шушы дөядә. Һәм ял итәргә туктый да бер агач кырыена, дөясен бәйли дә үзе ятып тора һәм йокыга китә. Уянса дөя юк. Чүл, пустыня, бер нәрсә юк. Ул вакытта бит хәзерге шикелле түгел, бу элек әйтелгән хәдис, әмма уйланырга, гыйбрәт алырга, фикерләргә безгә бик яхшы. Бер нәрсә дә юк. Кеше нишли? Депрессия, төшенкелеккә бирелә. Инсульт та булырга мөмкин. Нишли ул, кая бара ул? Ашарга юк, чүлдә чишмәләр юк анда, бик сирәк кенә ничә 100 километрга бер чишмә булырга мөмкин. Ашарга юк. Чаяннар, еланнар, элекке вакытта арысланнар йөри. Бит инде нишләргә белмим. Төшенкелектә все сотовый юк шалтыратырга, юл юк, машиналар йөрми, караван очраса очрый, очрамаса юк. Төшенкелектә. Йөри торгач, дөясен таба. Һәм теге кеше шуның хәтле каты шатлана, шатлыгыннан нәрсә дип куя? Аллаһумма анта абди, и Раббым, син минем колым ди, ва ана раббук, мин синең Раббың ди. Ягъни каты шатлык белән нишли? Шатланып куя. Ягъни каты шатлык белән шатлаганга сүзләрен дә бутый. Аллаһ Тәгаләгә шөкер әйтмәкче була. Эй Раббым, мин синең колың, син минем Раббым дип сүзләрен бутый бик каты шатлыкта. Менә Аллаһ Тәгалә дә бик каты шатлана, әгәр дә инде адәм баласы нишләсә, тәүбәгә килсә. Менә шушы гөнаһлар сәбәпле әле без менә бөтен су басулар, менә тарихка кайтсак Коръәнгә, карагыз, Фиргаун гаскәре белән су басты, шулай бит. Нинди кавымнарны ташлар яудырып юк итте, нинди каты җилләр чыгып, нинди халыкны, бөтен авылны, шәһәрләрне каты җил давыллар юкка чыгарды. Җил тетрәүләр, җирләр йотты. Ягъни бөтен бәла каза килә үзебезнең бозыклык аркасында, шикне чыкканга күрә. Менә бүгенге көндә дә шуның аркасында без инде тилмерәбез. Чөнки бүгенге кеше шуның хәтле азганды, Аллаһны да танымый, әти-әни дә бар дип белми, туганнарны да онытты. Шул азгынлыкта безгә шундый бозыклыклар сәбәпле безгә шундый сынаулар да килә. Һәм әйткән идек, тәүбәнең шартлары. Ничек тәүбә кылырга кирәк? Әгәр дә зур гөнаһ кылдык икән, менә Рамазан аенда да чистарынып, гөнаһлардан арынып, анадан туган бала кебек чыгабыз килсә, менә зур гөнаһлардан да тәүбә кылу кирәк. Шул вакытта гына Аллаһ Тәгалә гафу итә. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә ич, әгәр дә зур гөнаһлардан ди тыелсагыз, ди, без сезнең гөнаһларыгызны гафу итербез, ди, чистартырбыз сезне, ди. Иң беренче тәүбәнең шарты ихласлык. Без аңа дәлил алдык. Шулай бит, ихластан Аллаһка тәүбәгә килегез, ди. Тәүбәне ничек ихлассыз кылып буласың? Мәсәлән, кеше хәмер куллана ди. Яки зина кыла ди. Табиблар чир тапты. Һәм әйтә, әгәр дә тән хәмер эчәсең икән, все, син инде летальный исход, бу дөньядан китеп тә барамын. Шундый-шундый чир, кайнар су ярамый, беттең. Бу калдыра. Бу гөнаһны эшләми. Әмма бу гөнаһны калдыра, әмма тәүбә кылган булып саналмый. Шушы гөнаһының өстендә тора басып. Ни өчен? Чөнки ул калды үзенең гомерен саклар өчен, табибның сүзен тыңлап, сәламәтлегенә зыян китермәс өчен. Ә ихластан калдыру була Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ әйтте, әмер кушты, Аллаһның газабыннан куркып туктый. Менә ул тәүбәгә керә. Яки зина кыла, чир табалар һәм әйтәләр, тагын зина кыласың икән, тагын башка чир эләктереп, теге спидлар, вичлар, төрле гепатитлар, ни авыртулар бар бит инде. Шуның белән инде сәламәтлеккә зыян итеп үлергә мөмкинсең, башка шуннан итә. Бу туктый гүләй итүдән. Бу шулай ук тәүбә буламы? Юк. Әгәр дә ул Аллаһ әмер итте, Аллаһның газабыннан куркып туктамый икән, бу әле тәүбәдән саналмый. Әйе, туктау бик әйбәт, әмма әле тәүбәдән китми, гөнаһ өстендә тора. Әгәр дә җылый-җылый тәүбәгә килми икән, ихластан, бу вакытта инде нишли, аның әле тәүбәдән килми. Икенче шарты инде шушы гөнаһны кылудан туктау. Беренче ихласлык аңладык. Әгәр дә Рамазан аена хәтлек ул гөнаһны кылды икән, шушы зур гөнаһны хәмер кулланамы, ришвәт бирәме анда, ятимнәр малын нитәме, әти-әнине зыян саламы һәм башка бик күп гөнаһлар. Һәм Рамазан аенда туктап торды да, Рамазан аеннан соң тагын дәвам итә икән, бу инде тәүбәдән саналмый. Чөнки ул тәүбәгә килде икән, ул гөнаһны кылудан туктарга тиеш. Өченчесе инде бик каты ул үкенергә тиеш шушы гөнаһны кылган. Җылый-җылый, күңеле сыкларга тиеш. И Раббым, кичер инде. Ялгыштым. Хаталандым, кичер инде, күңелендә үкенү хисе булырга тиеш. Һәм инде дүртенчесе төпле карар чыгарырга тиеш, бүтән ул гөнаһка кайтмыйм дип. Әгәр дә мөмкинчелек була икән инде, мин әзрәк кеше ертып алам, мин зина кылам. Яки анда мөмкинчелек туды икән, эштә берәр нәрсә эләктереп, урлап кайтам дип. Бу шулай тәүбәдән килми. Төпле карар чыгарам. Мөмкинчелек булса да, эчмим дә, зина да кылмыйм, урламыйм да, мөмкинчелек булса, ришвәт тә бирмим, золымлык та кылмыйм дип шундый төпле карар чыгара тиеш. Һәм бишенчесе инде кеше хакына кергән булса, кеше хакын кайтару. Кешенең әйберен урлады икән, кайтару. Кешене рәнҗетте икән, гафу үтенү. Әгәр дә инде күпмедер вакыт үткән, шулай бит, онытылган инде, ул вакытта белми күпме урлаганын да инде. Бу вакытта инде шул кеше исеменә я сәдака бирәсең, я кеше өчен дога кыласың, я ул кешегә барып инде гафу үтенеп инде бүләк бирәсең. Әгәр дә каты тагын да талашка китерә икән инде, аның өчен инде дога кыласың һәм берәр кеше барында инде ул кешене инде яхшы яктан гына сөйлисең. Ул кеше алдында инде гөнаһыңны аклар өчен, чтоб искупить свой грех дип инде, аның намусын саклар алдына. Һәм алтынчы әле галимнәр өстиләр моңа шарт, тәүбәнең теге вакыты чыкмау. Чөнки безнең кыямәт көне җиткәч, тәүбәнең ишекләре ябылачак. Һәм инде менә җан чыкканда бугаздан чыгалсак, җаныбыз бугазга җитте икән, бу вакытта тәүбә ишекләре ябыла. Ә менә әле калебебез тибә икән, Тәнебездән җан чыкмаган икән, бөтенебез тәүбәгә килеп, шушындый рәвештә инде гөнаһлардан туктый алабыз. Аллаһ Тәгалә барчабызга да һидәят, тәүфик бирсен ие. Шушы Рамазан аенда инде чистарынып, гөнаһлардан арынып, гөнаһ кылудан туктап, чыгарга язсын ие. Чөнки шушы айга җитеп тә, әгәр дә гөнаһ кылудан туктамыйбыз икән, Рамазан аеннан соң инде тагын дәвам итәбез икән, инде без әле чистарынмаячакбыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә тәүфик, һидәят бирсен ие. Гөнаһлардан туктап, чистарынып, тәүбәләргә килеп, көненә 100 мәртә истигъфарлар кылып, гөнаһларыбыздан аранырга Аллаһ Тәгалә һидәят тәүфигын бирсен. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول